kadirli konaklar, jır mın suyuşu bizning kadirliden kadirli dostlarımız. Biz indi bugün bir matur kurkem kişiye yılganbız. Kişi bizning sebepşisi, sizni öz mыңları bilen esir etüşü. Başkırtistan Respublikasının ad kazangan medeniyet hizmetkari Reside Mustafina karşılığız. Dünya klassикаһын, көнләштермәле башкорт халык йырларын буындан буынга тапшыру күк, изге эштә әүдем катнашып, йыр-һөярләрнең олы мөхәббәтен яулауыгызны бөтә дөнья башкортлары курылтайы башкарма комитеты югары баһалай. Һәм һеҙҙе, хөрмәтле Рәсидә Мөхәммәтбир кызы, Башкортстанның ат ҡыныңа мәҙәниәт хеҙмәткәрен, оҙон көй 2001 лауреатын маҡтау грамотаһы менән бүләкләй. Уңыштар һеҙгә! Халҡым җырларының берсе Таш туғай.
рәхмәтләп, шушы хәлләре бәйрәм жасауына башлыкларга, зур кешеләргә рәхмәтемне белдерәм, бик зур рәхмәтемне белдерәм. Ана кире тагы Күктау халкы, зур Күктау халкы кызымны бик әйбәт кенә иттеләр инде. Асрадылар, какмадылар, сукмадылар. Күктау халкына, авыл башлыкларына бик зур рәхмәтемне белдерәм. Картым второй группа инвалид, сугыш инвалиды, 50 ел яшәдек аның белән. Балаларыбызга бер авыз сүз әйтмәде, 5 бала үстердек. Әтәләре бик әйбәт булды. Ленин ордены алды, Ленинның 100 еллыгына медаль алды. Кайда эшләсә, анда алдынгы булды, алдынгы көрәшче булды. Үзе сөйкемле, сүзе үтемле булды картымның. Кызым әтәсенә ошаган. Алфирыбызның дәвамы итеп карайбыз без аңа. Улдан уксындай ул үстерде, дифәктәй кыз җиткерде. Бер үзе ирдә булды, хатында булды, дөнья йөген җиткереп, көч табып, һич сынмай, сыгылмайынча тарта билде. Бик зур рәхмәтлебез сиңа, бүтән гаиләбез белән. Халкыбызның үлмәс җырлары, сирәк башкарылырга җырларның берсе Ашкалар.
апай ул йырдарды оста итеп башкарусы гына түгел. Ул уның тарихын өйрәнеп, халыкка yetkерә. 74 елны Сабан туйы булды. Рәсидә җырлады, бик матур иттереп. Шуннан миннән сорайлар: "Асыяпа, кем ул? Каян килгән?" диләр. Үзем дә белмәйм әле, аптыратмагыз дидем. Бардым җырлаучы кырына. "Кызым, каян килдең син?" дип сораганым, йомшак кына иттереп. "Апа, мин шушы авылдан киләм инде" диде. Bütün мероприятияларны да шушы клубта үткәрәбез бит инде. Ямдитеп үткәрәбез. Менә анда Россиянең өлеше бик зур. Син 30 ел буе безнең якты йолдыз булып, мәдәнияткә, җырга, моңга хезмәт иттең. Әйтеп үткәннәр барсы рәхмәт сезгә зур итеп. Бик шатмын. Бигрәк тә һинең бу вакытта халык йырдарын йырлайһың. Рәсидә Мустафина. Ул рәссаммы, язучымы, шагыйрьме, артистмы, композитормы? Ул һәр әсәрендә үзенең язмышын чагылдыра дип исәплим мин. Язмышы аның никадәр кырысрак булса, моңы да шул кадәр тирәнрәк, шул кадәр йөрәк түренәнрәк чыга. Профессиональ күзлектән карап, мин уның яравын бик тә хөрмәт итәм. Чөнки ул безнең районда гына түгел, республика күләмендә шундай профессиональ кимәлдә башкорт йырдарын, гомумән башкорт һәм татар композиторлары йырдарын югары кимәлдә башкарусы, үзем йырсы буларак та уның иҗатын хөрмәт итәм. Һәм инде уны кеше буларак бик нык ихтирам итәм. Авыр вакытларда уның менән киңәшләшеп була. Уның тәрән акылга ия, сабыр, тыйнак катын-кыз икәненә мин катын-кыз буларак та ихтирам һәм хөрмәт менән баш ия алам.
Урман, сахралар, сагынам дуслар, һәм дә Ашкадар, Биеш, Таш тугайлар гына түгел, халкыбызның яратып өлгергән композиторлар әсәрләре дә бик тә үзенчәлекле итеп, яңа биеклеккә җиткерелеп башкарылалар. Бүгенге кичәдә мин үземә зур илһам алып утырдым инде. Шул кадәр матур итеп, оста итеп башкорт җырларын башкарды бит инде. Киләчәктә дә аңа зур уңышлар, сәламәтлек, бәхет теләр идем инде. Аның әтисе урманчы булган. Урманнарда гел җырлап йөргән. Ул үзе язып та чыкты ул хәлләр турында. Шуннан киресен кайдан бирелә бу моң? Ходай Тәгалә тарафыннан шушы моң бирелгән аңарга, Ходай тарафыннан бирелгән. Нәселендә җырчылар булган, шулардан килгән аңарга. Шуннан аның кешелеклелеге үзаллы бер акыллы, улы нигъмәт күңеленә җыйган Рәсидә ул. Рәхмәт, Халид апа. Җиңел шәрәк йырлар миңа бик йөрәккә ятып бетмәй, шул сузып матур итеп йырлаулары миңа бик охшай. Одан көйләрне еренә иткереп йырлау охшаймы? Менә шуларны Айрыса кайһы ере охшана һәдгә одан көйләреннән? Аның башкорт йырлары охшаган миңа. Таштугай. Рәсидә Мәрхәмәттин кызы белән 1976 елда мин район партия комитетына эшкә килгәч таныштым. Биредә эшләгәндә инде миңа районның җыр һәм бию ансамбле белән эшләргә туры килде. Шушы вакытларда без Рәсидәне Иске Күктаудан сәхнәгә җырларга чакыра идек. Әле ул вакытта кичкенә балалары бар. Шулай да һәрбер вакытта да инде чакырган вакытта ул бик теләп
сәхнәгә үзенең талантын халыкка бар булмышы белән тирән итеп, оста итеп бүләк итәргә бик теләп килә иде. Миңа шулкадәр шул хәтеремдә калган, Рәсидә бер генә вакытта да авырсынмады ул. Үзенең җыр моңын шулкадәр халыкка теләп һәр вакыт бирергә, җиткерергә, бүләк итәргә, халыкка рухи азык өләшергә тырышты. Шулай үзенең талантын үстерү өстендә туктаусыз үзе эшләде. Шул рәвешле үзе шул иҗатның һәрбер баскычыннан тырыша, тырмаша һәм шул ук вакытта үзе теләп тә инде, ничек әйтәйем, туктаусыз иҗатын камилләштереп, югары үрмәләй барды. Бер җырымны багышлап, тормыш иптәшемә, инде бу якты дөньялардан киткән тормыш иптәшемә багышлап башкарасым килә. Кулағыйымнық әйбәт. Шул хаты кешелекле, ул электән үк шулай бер төрле авырлыкларны еңеп сыккан, шундый мужественный хатын. Берүдә 2 бала тәрбияләп үстергән. Ул шулай моңланып, йыр белән яшәгән инде. Телевизордан кодагайгызды күргәнегез бармы? Мына еш кына телевизордан карап утырабыз, йырлаган. Күршеләргә белән кодагай сыгышаган тегер инде. Шулай горурланып утырабыз. Ул дөньяны да алып бара, балаларын да карап утырган, әйбәт, молодец. Безнең гаилә, иптәшем Азамат, кичкенә улым Арыслан һәм бүгенге кичәдә катнаша алмаган энекәшем, синең улың Илдар исеменнән шундый матур, күркәм, зур иҗади бәйрәмең белән тәбрик итәргә. Син, әнием, безнең өчен дөньядагы иң газиз, мәрхәмәтле, иң күркәм һәм иң якын кеше. Сиңа тазалык, бәхет, озын гомер телибез. Әнием, без синең белән нык итеп горурланабыз. Барлык ата-аналар исеменнән үзебезнең газиз балаларыбызга бәхет теләп башкарабыз.
Рәсидәнең талантын яраткан кеше мен. Югары баһалаган кеше. Без сүн буеннан, менә минем иптәшем дә монда, артистлар тарафыннан без алай кимсетелгән түгел. Артистларны күргәнебез бар Татарстан артистларында, Башкортстан артистларында. Шулар арасыннан менә мин мәрхүм Хайдар Бигишевне хөрмәт итә идем. Хатын-кызлардан беренче артистка минем өчен җырчы Рәсидә Мустафина. Мин аның тавышына шул тиклем гашыйкмын. Башкортстанның атқарган мәдәният хезмәткәре Рәсидә Мустафинаның иҗади кисәге районыбыз талантларга бай. Менә шулардан сау йондызларның бере булган Рәсидә бүген һезнең алда үзенең иҗади имтиханын тотты. 30 ел сәхнәдә, 30 ел мәдәнияттә, 30 ел халыкка хезмәт итү. Ул әзме, ул күпме? Моның күпме икәнлеген сәхнәгә сыгып, сәхнәләрдә яңгыратып, халыктың йөрәгенә үтерлек итеп, йырлаган, бийгән, сәнгать өлкәһендә эшләп халкына хезмәт иткән кеше генә белә. Авырмы ул, еңелме? Моныһын да менә ошо кеше генә белә. Таланттарга байбыз. Менә шул таланттарды вакытында күрә белү дә зарур. Рәсидә ханым был өлкәләрдә бик күп эшләр башкарды. Бүген аның укышларын үзегез сәхнәдә күрдегез. Мин бүген сын йөрәктән Рәсидә һине менә ошо матур кисән белән хатын-кызның яшен әйтеп һөйләмәйләр. Хатын-кызга һәр вакытта 18 генә була ул. Менә шулай гына булып кал. Менә ошо матур кисән белән һине ысыл күңелдән бөтә мәдәният хезмәткәрләре исеменнән, мәдәният бүлеге исеменнән, район хакимияте исеменнән сын йөрәктән тәбрик итәм. Бәхет, шатлык кына юлдаш булһын. Иҗадың гомерең әле иҗатлы булһын. Әле ул ысынлап та халык йырдарын йырлай башлаган кеше ул әле 30-40 яшькә өлгереп кенә итә. 25 елдан да кәм йырлап булмай, 40-тан 25 тагын әле 65-кә тиклем йырларга була, әйбит. Ана шуны әйткем килә, һинең бу йырлаусылар халык йырдарын еренә иткереп, йөрәгеңдән аның аша үткәреп, халыкка бирүчеләр булар бүгенге көндә.
Килешем җыры белән мин зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Гомер буе мәдәнияткә ихтирамлы, игътибарлы карашлы булган районыбызның җитәкчеләренә, күңелләрегезгә дә җыр, моң йөртүче Галиҗәннәп тамашачы. Рәхмәтемнең иң зурлары сезгә.